Ә хәзер, хөрмәтле радио тыңлаучылар, без сезне язучы Габделхәй Сабитовның «Айбаш» дигән хикәясен тыңларга чакырабыз. Әсәр Ирек Бахман укуында яңгырый. Дөньяда иң тәмле ризык нәрсә? Әгәр бу хакта Галәү бабайдан сорасагыз, ул икедә уйламыйча көлгә күмеп пешергән бәрәңге дияр. Учак көлендә кызарып, күмерләнеп пешкән кайнар бәрәңгене бер Галәү бабай гына түгел, колхоз атларын сакларга куна килгән малайлар да үлеп ярата. Тәме, туклыгы турында әйткән дә юк. Әле аның пешеп чыкканын көтеп төнге шәмәхә күккә карап яту ни ләззәт. Тик көтә-көтә генә тәкатен кырый. Менә бер заман бәрәңгеләр пештек, өлгердек дигәндәй, кайнар көлне пуф итеп астан өреп җибәрәләр. Көл өстендә нәни шадралар гына уелып кала. Дымлы җир, төнге чәчәкләр, җиләкле печән исенә аралашып, авыз суларыңны китерерлек хушис, парлы бәрәңге исе бөтен болынга тарала. Инде актарып алдыңмы, суынганчы түзәрмен диме. Гомер күрмәгәндәй аңкауларыңны пешерә-пешерә, авызда әүкәли, йотлыгып ашый башлыйсың. Тик менә бүген башка чакларда мондай күңелле табында иптәш малайларыннан бер дә калышмый торган инсаф кына бәрәңгегә үрелеп тә карамый. Балтасы суга төшкәндәй башын иеп бер читтә утыра. Галәү бабай йөнтәс кашлар астыннан аңа карап куя. Аша, инсаф улым, аша. Бигрәк тәмле булып пешкән. Бохар хәлвәсе кебек авызда таралып тора. Әмма инсафның тамагыннан аш үтми. Башында һаман бер уй, бер кайгы. Аның 3 ел буе назлап иркәләп үстергән тайы ак бәкәлле йылгыр кара айгыр югалды. Тартай болында башка атлар белән утлап йөргән җиреннән шүрәле урлагандай юкка чыкты. Шул кыбырсыкны эзләп атна 10 көн эчендә айкамаган урман кыры, әйләнмәгән болын тугае калмады малайның. Инде тамам төшләренә керә башлады. Имештер, аның айгыры канатлы акбуз атлар иренә баш булып алган да, шулар белән бергәләп, өем ак болытлар арасында зәп-зәңгәр печән утлап йөри. Менә бер заман ул инсафны күреп ала да, көмеш кыңгырау чыңлаганда яңгырау аваз белән кешнәп җибәрә. Аннары кара ефәктәй бөдрә ялларын җилдә тузгытып, озын салмак ыргылып, түбән төшә башлый. Ләкин төшеп җитүгә аппак ефәк ыек баш төсле ак бәкәлләрен, ялтыр кара тоякларын күз ярмәс тизлек белән уйнатып, йөрмәдәй чабып китә. Бөдрә яллары инсафның йөзенә сирпелеп кенә кала. Артыннан куа-куа малай хәлдән тая, шабыр тиргә батып уяна. Галәү бабай инсафның хәлен яхшы аңлый. Кайгырма улым, кафаланма ул тикле, дип үзенчә тынычландырырга тырыша ул аны. Кайта, бер кайда китми синең таяң. Аннары үрләп киткән учакка карап бераз гына уйланып утыра да, тагын кабатлый. Кайта, кайтмый хәле юк. Кеше генә түгел, хайван да туган җирен оныта алмый. Моннан күп еллар элек булган бер хәл бүгенгедәй хәтеремдә. Тыңлагыз, чыпчыклар, гыйбрәтле хәл. Син дә тыңла, инсаф улым. Малайлар кызыксынып Галәү бабайга елышыбрак утырдылар. Бабай яңа чапкан печән өстенә терсәге белән таянды да, гадәтенчә әкрен генә сөйли башлады. Безнең әти гомер буе нужадан чыга алмады.
Түбәнешта хәзер авыл советы булган урында Сиражи исемле бек камсыз бер бай яши иде. Шуның атларын карады. Ә үзе гомере буе ат күрмәде мәрхүм. Авыр туфрагы җиңел булсын. Тик менә кайсы ел икән төгәл хәтеремдә юк. Иске мәчетнең түбәсе җимерелгән елда булса кирәк. Ашлыклар бик уңган иде. Ташлытау буендагы иманыбызда арыш урак тыккысыз булды. Әтинең шатлыгы эченә сыймады. Ашлыкны сугып алу белән ашарга да юньләп калдырмыйча, шәһәргә илтеп сатты да, түгәрәк кенә бер бия алып кайтты. Ярлының авызы ашка тисә борыны каный дип дөрес әйтә булганнар икән. 2 елда тулмады. Яңадан атсыз калдык. Казна бурычлары өчен алып чыгып киттеләр. Колыны бик кызганыч булды. Шешәдән сөт имезеп үстердем. Иртән торып чыгуымны баскыч төбендә көтеп ала торган иде бичара хайван. Тора-бара миңа шул кадәр ияләшеп китте. Иптәшләрем белән җиләккә барсам да, якты күлгә кармак салырга төшсәм дә артымнан калмый иде. Нишләпмәк кирәк аны? Галәү бабай киткелдәп көлеп куйды. Аннан соң кулындагы таягы белән учактагы кисәүләрне үя-үя сүзен дәвам итте. Тәки карап үстердем шул колынны. 3 елдан көр генә тай булып җитте. Карап торуга Сиражи атларыннан бер дә калышмый иде. Ай, матур иде дә инде. Синең карайгырга тартымрак иде, инсаф улым. Маңгайында яңа туган айга шаган кашкасы да бар иде. Менә шуңа карап, исемен дә Айбаш дип куштык. Галәү бабай утка карап бераз уйланып утырды. Бер килгән кешегә килә бит ул каһәр дип куйды ул бераздан. Тәки игелеген күреп булмады бит. Берничә авылда сабан туенда чабышып, яулыклар алып калдым. Шул булды бөтен кинәнү. Инсаф түземсезләнеп сорап куйды. Айбашында алып чыктылармы ни, бабай? Юк, тайны алып чыкмадылар чыгуын, диде Галәү бабай. Сатарга туры килде аны. Инде атлы булдык дип кенә торганда, күршеләрдән ут чыгып, йорт җиребез янды. Казыгыбыз да калмады. 4 бала белән урамда калгач, әтинең башка чарасы булмады. Тайны бер Себер сәүдәгәренә сатып җибәрде. Сәүдәгәрнең арбартына бәйләп куйгач, Айбашымны муеныннан кучып, үкси илаганым хәтеремдә. Хайван сизми дип уйламагыз сез. Сизә ул. Башын җилкәмә салып, бик озак торды. Китәр алдыннан үпкән кебек итеп, йомшак ирне белән маңгаемны кытыклап алды. Кузгалып киткәч, бер борылып карады да, сау булыгыз дигән кебек, урам яңгыратып кешнәп җибәрде. Әти мәрхүм дә йомшап калды. Шләпәсен күзенә үк басып киде. Аннан соң аксакалын сыпыштырган булып, землянка безгә кирип китте. Мин атлар артыннан йөгердем. Басу капкасын чыккач, куе арыш арасына кирип яттым да арыганчы еладым. Байтактан бирле кызып яткан кырагачлар кинәт кабынып киттеләр. Төн караңгылыгы берничә адым арткарак чигенде. Учак яктысы инсафның уйчан йөзен, малайларының йомарга оныткан иреннәрен, Галәү бабайның җыерчыклы күз төпләрен яктыртты. Узган яшьлегенең истәлекләре Галәү бабайның күңелендә авыр тойгылар уятты. Ул тирән сулап куйды. Болын ягыннан ишетелгән тартар тавышларына, утлап йөргән атларның пышкыруларына кулак салып торды. Ярты еллап вакыт узгач,
Сибир кешесеннән хат килде. Атның югалуы турында язган. Бүре фәләнгә юлыккандыр инде, дип куйды әти карт. Шуннан соң ел ярым вакыт узгач, барыбызны да хайран калдырган бер хәл булды. Әнә тегендә шәйми сыртында әти белән печән чаба идек. Бик эсселәгәч куенып чыгыйм дип яр буена төшсәм, ник күзем белән күрим. Идел аръягыннан берге якка таба бер ат йөзеп килә. Әтине чакырдым. Ат ярга килеп чыккач, исебез китте. Әти бот чабып куйды. Менә сиңа агай, ай, бичара хайван ди. Күрәм, үзенең күзләре яшьләнеп китте. Гаҗәпләнмәслек тә түгел шул. Ел ярым буе туган ягын эзләп йөргән бит мискенем. Мөгъҗиза. Сөяк белән тирегә генә калган. Маңгайындагы айга шаган кашкасыннан гына таныдык. Шул кадәр бетеп җиткән хайванкай. Яр өстенә аяклар белән күтәрелә алмады. Тезләрендә шуып менде. Менеп җиткәч иңлек җирне иснәде. Аннары берничә бөртек үлән кабып алды. Тик чәйнәмәде. Сарут төпләре авызыннан күренгән килеш калдылар. Бик нык гаҗәпләнгән кебек, якты күл ярындагы озын камышларга, еракта күренгән авыл өянкеләренә таба карап торды. Тирән сулап, Иделгә борылып карады. Аннан соң хәлсезләнгән аякларын көч-хәл белән генә сөйрәп, авыл юлыннан китеп барды. Без кайтканда айбашыбыз янган сараебыз урынында басып тора иде. Капкадан кергәнемне күргәч, башын күтәреп кешнәп куйды. Тик элекке кешнәү түгел иде инде бу. Әллә нинди хырыл тавыклы, авыр ыңгырашуга охшаган авазлар гына чыкты. Янына килдем. Таныды хайванкай. Элеккечә башын җилкәмә салды да, йокыга киткән кебек бик озак торды. Өйгә кереп, икмәк кисәкләр алып чыктым. Ашамады. Алдына сулы салдым. Иснәп тә карамады. Икенче көнне иртән торып чыкканда үлгән иде инде мискенем. Башын салкын көл күмер өем өстенә салган. Авызыннан ям-яшел сарут бөртекләре күренеп тора. Туган җирдә үскән шул бер учма үләнне эзләп кайткан диярсең. Галәү бабай озак кына сүзсез торганнан соң, тирән сулап барлык сөйләгәннәренә йомгак ясаган кебек әйтеп куйды. Кадерле ул туган як, кешегә генә түгел, хайванга да изге ул туган җир туфрагы. Бераздан Галәү бабай малайлар белән бергәләп Идел ярындагы карама төбенә йокларга ятты. Болын җиле тәмле печән исе, җиләкле аланнар исе алып килде. Караманың яфраклары ашыга-ашыга нәрсәдер пышылдашып алдылар. Моңсу гына тулы ай күтәрелде. Ул ботакларны аралап, кешеләргә күз төшереп алды. Әйе, барысы да йокыда. Уйып, изрәп йоклыйлар. Тик инсаф кына йокаралаш елмая, куанып көлә. Җиләс җилләр канатында ерак-ераклардан аңа бик таныш, бик тансык авазлар агылып килә. Көмеш кыңгыраулар авазы. Һәм колак төбендә һаман бер үк сүзләр яңгырый.
Кадерле ул туган як. Кешегә генә түгел, хайванга да изге ул туган җир туфрагы.